Хайырлы иртә, Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Гөлназ Ибрахимова. Безнең бүгенге чыгарылышта. Язгы ташудан сакланыйк. Түбән Кама районында су басудан ашыгыч чаралар күрелә. Урманчылар көчәйтелгән эш режимына күчте. Бүгеннән табигатьне саклау акцияләре уза. Илемдә үз көем тәртип радиосы онытыла барган җырлар конкурсын игълан итте. Гадәттән тыш хәл Түбән Кама районының Байгыл авылында килеп чыккан. Берничә участокны су баскан. Халык чаң суга тиешле чаралар күрелмәсә, башка йортларда су астында калырга мөмкин дип борчыла. Бу хакта алдагы материалда. Төнне су басты. Bütün теплицаларны теплица китә дигән теплица урында калды. Ну bütün безнең утырткан чесноклар агып китте. Гөлүсә ханымның бакчасы хәзер күбрәк күлне хәтерләтә, каягына атласаң да аяк өсте юеш. Байгыл авылындагы берничә участокны су баскан. Биредә яшәүче олы буын куркып яшәсә, яшүсмерләр көймә белән йөреп шуннан кызык таба. 7 ел яшим мен бу авылда. 7 ел мал бакчадан суага. Пока ул суагып киткенче, пока жир кипкенче, 2-3 атна, 4 атна, 1 ай. Мында тракторда кертеп булмый, сирип тә булмый, утыртып та булмый. Халык әйтүенчә, су һөҗүме ел сан күзәтелә. Көннәр җылыну белән биредә резин итексез йөреп булмый. Бу мәшәкатьне авылга керү юлындагы су торбасы тудыра икән. Мында юл салганда дөрес эшләмәгәннәр, трубаны авылга кертеп калдырганнар. Күп менә юлда киләм, именно шушы Байгыл авылында гына труба авылга керә. Вот чуть-чуть кенә 100 метр, 150 метр анда зур труба салдылар. Авылны әйләнеп, нишләптер безне менә шунда тоташтырмаганнар, тоташтырырга кирәк. Менә шушы 2 юлны. Каенлы авыл җирлеге башлыгы белдергәнчә, су агымын үзгәртеп булмый. Шулай да бүген урынга белгечләр чыгып, әлеге мәсьәләне хәл итү юлларын табу өстендә эшләячәк. Альбина Вәлиева, Фәхри Исламов, яңалыклар. Быел Казанда имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары ил-күләм проекты буенча 61 чакрымнан артык юл төзекләндерелә. Гагарин, Маршал Чуйков, Беломорский, Голубятников магистраль урамнарын тәртипкә салу каралган. Чаллыда гомуми озынлыгы 48 чакрым булган 4 объектны ремонтлау күздә тотыла. Түбән Камада да яңа юллар салынырга тиеш. Исегезгә төшерәбез, имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары Россия президенты инициативасы белән гамәлгә ашырыла торган ил-күләм проектлар берсе. Тулайым быел Татарстанда шушы проект буенча 218 чакрым юл төзекләндереләчәк. Роспотребнадзор оешмасында Төркия белән Танзаниягә рейсларны вакытлыча туктату буенча кайнар линия телефоны эшли башлады. Сорауларга белгечләр җавап бирә. Кайнар линия телефонына хәзер шушы илләрдә булган яки анда бару өчен юллама сатып алучылар шалтырата ала. Юллама алучылар тур операторлардан сәфәр кылуның альтернатив вариантларын таләп итәргә хокуклы. Республика Урман хуҗалыгы министрлыгы хезмәткәрләре көчәйтелгән эш режимына күчте. Бүгеннән табигатьне саклау акцияләре уза. Урманнарны чүп-чардан чистарталар, урманнарга чүп ташлаучыларына ачыклыйлар. Урманнарны чистартуны корыган агачларны кесүдән башлыйлар. Корыган агачларны, ботакларны вакытында кесмәсәң, алар авып юлларны каплый, яшь үсентеләргә үстерергә комачаулый. Во-первых, это источник антисанитарии в лесах, во-вторых, это эстетика. Корыган агачлар антисанитария чыганагы булып, шулай ук урманнарны ямсезләп торалар. Трассаларда юлга авып, куркыныч тудырырга мөмкиннәр. Шуңа вакытында кисеп җыштырабыз. Урманнарга көнкүреш калдыкларын ташлаучылар белән дә көрәшәләр. Бүгеннән Урман хуҗалыгы министрлыгы хезмәткәрләре көчәйтелгән эш режимына күчте. Татарстанның барлык урманнарында әмәләр уза. Узган сезонда гына да 7000 километрдан артык шүп чыгарылган. Шүп ташлаучыларны ачыклау өчен республика урманнарында махсус фотокамералар куелган.
Фотоловушка работает на 12 батарейках. Фотокамералар төнлә караңгыда да фотосурәткә төшерә. Барлык сурәтләрне онлайн режимда алабыз. Шулар ярдәмендә законсыз урман кесүчеләрне, чүп ташлаучыларны төркибез. Фотокамера 25 метр арага кадәр сурәтне күрсәтә. Узган ел датчиклар ярдәмендә 170 административ хокук бозу очрагы ачыкланган. Барысына да акчалата штрафлар салынган. Санитар чаралар экология икойлыгы барышында агачларга сыерчык оялары ясап тәрәләр. Урманнарда тәртип саклау өчен кизү торулар оештырыла. Шулай ук урманнарны янгыннардан саклау чаралары да күрелә. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Үз илемдә үз көем. Тәртип радиосы онытыла барган җырларны барлау максатыннан бәйге игълан итте. Конкурсның шартлары турында тулырак алдагы язмада. Өйдәме син, юлда җырлыйсыңмы, урыны мөһим түгел. Иң мөһиме, онытыла барган 80-90 еллар җырларын искә төшереп башкару һәм бәйгегә җибәрү. Безнең тәртип радиосының битинәнең максаты үткән белән көткән арасында күпер салу. Шуңа күрә үткәндәге яхшы җырларны, халык арасында гына яшәгән, әле безнең радиода булмаган, онытыла барган җырларны тагын бер кат барлап, туплап, үзебезнең фонотеканы баету. Видеоларны кабул итүнең соңгы көне 20 апрельгә кадәр. Аларны тәртип радиосының WhatsApp яки Telegram номерына юлларга кирәк. Иң төп таләп фонограммага җырлау тыела. Монда уен коралларының да булуы мәҗбүри түгел, әгәр дә булса ярый, булмаса үзенчә генә җырлап, гөлләргә су сипкән җирдән тотып алып төшереп җибәрергә дә була инде җырлап җиргән кешене. Ул аның күңелендәге ниндидер хыялын тормышка ашыруы була, ниндидер бер изге гамәл дип тә карыйм инде мин аны. Катнашучыларның эшләрен Татарстанның халык артистлары Шамил Әхмәтҗанов, Фердинанд Саляхов, Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре Фуат Галимуллин бәяләячәк. Ә ул арада үз илемдә үз көем бәйгесендә катнашырга теләүчеләр саны артканнан арта. Конкурс материалларының 3тән 1 дип әйтик, Орша районына туры килә. Һәм шунсы сөендерде, Татарстан белән генә шикләнмичә, безнең Башкортстаннан, Балтач районы, Иске Балтач авылыннан, шулай ук Пермь өлкәсе Барда районыннан килде эшләр. Бәйге булгач, бүләкләр дә бирү каралган. Беренче урын 15 мең һәм гран-при 20 мең сум күләмендәге приз. Җиңүчеләр исеме 26 апрель көне туган тел көнендә билгеле булачак. Айзилә Батырханова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Илебез һәм халкыбыз тарихында катлаулы чорларда милләтебезне саклап, аның кыйбласын, яшәү рәвешен, гырыф-гадәтләрен һәм әхлагын билгеләгән мәшһүр мәдрәсәләребез арасында Бубый мәдрәсәсе аерым урын алып тора. Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан милли мәгариф үсешендә Иж Бубый мәдрәсәсенең роле темасына халыкара конференция булып узды. Тулырак Фәннүр Хәсәнов язмасында. Казан кооператив институтының татар мәдәнияты үзәгендә оештырылган әлеге конференция Иж Бубыйлар эшчәнлегенә багышланды. Гыйлем юлына тугрылык үрнәге булган Бубыйлар гаиләсенең фидакарлыгы нәтиҗәсендә мәдрәсәдә дини һәм дөньяви фәннәргә тигез әһәмият бирелгән. Мөхлисә Бубийның тәҗрибәсен өйрәнә башлаганда, аларның дәрес графикларын караганда, аларның укыту планнарын карап без шаккаттык. Анда төрле рус телендә, татар телендә, гарәп телендә, төрле француз телендә патшалар сөйләшә торган телне алар өйрәткәннәр. Бу инде искитәрлек зур шундый алга бару, ул мәгариф өлкәсендә булган заманна карап, анда инде хәтта Вятка губернаторлары да килеп, аларның тәҗрибәләрен ирәнгәннәр, башка өлкәләрдән килгәннәр. Бубыйлар тарихы ул безнең татар тарихында бик тирән ис калдырган тарих. Мәгариф системасын революцияга кадәр күз алдына китерсәң, Бубыйлар тарихына калгымыйча үтү мөмкин түгел. Мәдрәсә тарихын өйрәнгәндә, әлбәттә, Абдулла Бубийның Бубый мәдрәсәсенең кыска тарихы дигән әсәре, ул бөтен нәрсәне ачып бирә дисәң дә ялгыш булмас, чөнки ул шул кадәр ихлас язылган, текст шул кадәр алдан күреп тәфсилләнгән. Шуңа күрә менә без бүген милли мәгариф системасының проблемалары турында сөйләшкәндә, шу тарих әлбәттә шулай безгә сабак булып тора.
Чарада галимнәр, язучылар, шагыйрьләр, фән эшлеклеләре, чит төбәкләрдә яшәүче татар зиялылары һәм мәктәп балалары катнашты. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Тукай яз поэзия Татарстан Республикасы һәм бөтен дөнья татарлары өчен аерылгысыз бәйләнгән шүнчәләр. Бу көннәрдә республикада шигърият бәйрәмнәре, әдәби кичәләр, мәдәният һәм сәнгать көннәре уза. Каюм Насыри музеенда Татарстанның халык рәссамы Рушан Шәмсетдиновның чираттагы күргәзмәсе шундыйларның берсе иде. Юкка гына рәссамның күргәзмәсе Каюм Насыри музеенда үтми. Ул Казан шәһәренең Каюм Насыри урамында борынгыдан килгән мәгърифәтчеләр гаиләсендә туа. Кечкенәдән рәсем ясауга сәләтен сизеп, аны сәнгать мәктәбенә бирәләр. Шунда рәссам һөнәрнең тәмен татып ала. Татар милләтенең чынлап та дәүләтле милләт икәнен күрсәтә торган бер сыйфатка аның ханнары, аның әмирләре, аның җитәкчеләре булуын күрсәтә торган рәссамнар портретлар ясый башлады. Булгар ханнарыннан башлаган иде. Исемнәре генә билгеле булган һәм аларның инде сурәтләре килеп чыкты. Әлбәттә, алар инде уйланма сурәтләр, ләкин киемнәр, башка атрибутлар инде шушы заманныкы иде. Ул Тукай йөргән эзләрне белә, Тукайны белә. Тукай минем өчен инде ул тегене кичкенәдән якын. Чөнки бала бакчасында булганда да безгә шигырьләрне укыйлар иде. Дәбәнидә укыйлар иде мин кичкенә чакта. Biz eski bistede bulgaç, anda bir Tatarça gına сөйләшәсең. Татар телендә инде шигырьләрендә укыйлар. Ул реалист. Менә аның бер Тукайның җил-җил атлап килә торган портреты бар. Аның плащ итәкләре җилфәрдәп тора. Аның теге иң көчле әле теге инде танылып башлаган вакыты, анда теге җигәр сизелеп тора, үзенең талантлы икәнен сизеп тора. Менә шушы картинасы бик көчле картина дип саныйм мин аның. Мәскәү полиграфия институтын тәмамлаган Рушан Шәмсетдинов Татарстанның танылган рәссам графикларының берсе. Ул 500-дән артык китап рәсмиләштергән. Рәссамның әсәрләре күп кенә музейларда, Россиядә һәм чит илләрдәге шәхси коллекцияларда урнашкан. Пумала алып, гади буялар белән кояш нурларына манып, күңелен җылысын кушып, менә шулай Рушан Шәмсетдинов әсәрләрен ясый. Иҗат кешесе бит ул бит кадатлы тулпар. Күргәзмә шулай ук рәссамны Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына тәкъдим итүгә багышланган иде. Кеше китә, җыр кыла. Җырына түгел, кешенең иҗат кешенең талантлы кешенең эзләре кала. Эзе калырлык та шул. Күренекле рәссамны Казан халкы шәһәребезгә килгән һәрбер кунак Тукай метро станциясе буенча яхшы белә. Анда урнашкан мозаикаларның рәсем авторы нәкъ менә Рушан Шәмсетдинов. Узак һәм нәтиҗәле иҗади тормышы эчендә татар халкының мәдәни мирасы алтын фондына кергән дистәләгән шедевр иҗат итә. Алар арасында Герой Идегәй эпосы, Йосыф Кылгали китаплары, Серле Казан, Шүрәле Су анасы бар. Без Юлдус Накивный Санбет белән Рөстәм Яхин иҗатына багышлап бер зур күләмле генә китап бастырырга әзерләнгән идек. Һәм аның художнигы булып Рушан Шәмсетдинов килеп чыкты. Бу бик кырыс бер караганда кеше, бик строгий дип, бик куркып кына мин аның янына килә идем. Рәсемнәр китерә идем, фотографиялар, материаллар китерә идем. Ә соңыннан 2002 елда шул кадәрле матур сборник зур күләмдә аның профессиональ яктан шул кадәрле югары дәрәҗәдә башкарылган иде. Чөнки аның художнигы Рушан Галлямович Шәмсетдинов иде. Рәссамның иҗаты татар рәсем сәнгатендә аерым мактаулы урын алып тора. Аның әсәрләренең тарихилыгын билгели. Халкыбызның 200 еллык тарихының күп кенә данлы сәхифәләрен, элек билгеле булмаганнарын беренче тапкыр Рушан Шәмсетдинов сүрәтли. С Рушаном мы знакомы уже с самого раннего детства. Рушан белән без кичкенәдән таныш. Балалар бакчасына да бергә йөрдек. Дуслык тарихы күп еллар саклана. Без инде 70 яшьтән уздык, ә дуслык дәвам итә. Ул сәнгатьтә тулы бер юнәлеш булдыручы. Аның башкарган эшләре татар халкын гына түгел, бөтен дөнья халкын, иң мөһиме, яшьләрне тәрбияләү өчен зур әһәмияткә ия.
İslam dininin beyramları var bit. Bizning Urazа gayidi var, Qurban gayidi var, başka beyramlar var, Aragayib kişilesi, Kadir kişileri. Mine olarga da şahtigine işler işledi. Men elbette indi garap yazığı bilen işlerim 4-nji bitde çıkaydı, 1-nji bitde şuşundan qarata plakat resimler işleydi. Onun kulastından büyük kişilerinin, Tatarstanda yaşayan kişilerinin kitapları basılıp çıktı. Менә инде берничә буын рәссам күзлегеннән үз тарихын күрә, тоя һәм кабул итә. Рушан Шамсетдинов безнең илдә һәм чит илләрдә 150 сәнгать күргәзмәсендә катнашучы. Bu kişi bilen yakınırak tanışsam, mina da anardan niçiktir anın dünyaga karaşı, anın kişi bilen mügalemede buluğu yağılır deyip her vakitte şatlanıp uçraşularga yürüydüm. İcat nişe oldu öyle. İlham bilen gene tuğa. Kaybır kişi öyle ilham divanda yatıp, düşekte yatıp, başını kaşıp, imiş oldu icat gerek, gelmeyi. Özünü tegeni işleterek gerek. Oturasın da işle başlaysın. Gerek ekan. Çünkü işlemişe bulmayın. Tatar halkı yalqavılıqqa gelmeyirim. Нәрсәдер эшләргә тиеш. Менә шулай рәсемнәрдә туа инде. Күп эшләре халык ара күргәзмәләрдә куелган һәм әле күпмесе алда куеласына ышанабыз. Алия Галиуллина, Ирик Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Язгы кыр эшләре башланды. Республиканың 20ләп районында уҗымнарны һәм күп еллык үләннәрне тырмалыйлар. Кайбер төбәкләрдә үсемлекләргә авиация ярдәмендә ашлама сиптерүне дә оештырдылар. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының игенчелек буенча урынбасары Илдус Габдрахманов Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфирында авыл хезмәтчәннәренең бүгенге мәшәкатьләре белән таныштырды. Шәшүгә әзерлекнең торышын уңай бәяләде. Бәрәңге игү экологик яктан чиста ашлык үстерү нечкәлекләренә дә тукталды. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Илдус Харисович, хәерле иртә. Хәерле иртә. Кыр эшләре ничек башланып китте? Безнең менә елның елында министрлык комиссия белән бергәләп хуҗалыкларның язгы кыр эшләрен әзерлеген тикшерү. Менә безнең узган атнада ул мероприятиебез узды. Әзерлек башка елларга караганда күпкә яхшырак шикелле. Бердән менә узган елга безнең җитештергән продукциянең бәяләре кулай булуда берникадәр хуҗалыкларда, җитәкчеләрдә, специалистларда теге алга киләчәгебезне финанс яктан ныграк булуыбыз берникадәр күтәрде. Икенче яктан техника сатып алу, яңа техникалар шулай ук бик Росагролизиянең компаниясе аркылы һәм хуҗалыклар үзләре турыдан-туры сатып алдылар. Шуңа әзерлек быел күпкә яхшырак. Басу эшләренә килгәндә без узган елга караганда, 20нче елга караганда берникадәр соңрак тотындык. Шулай булса да, менә ахыргы көннәрдә инде кар китте, басуларыбыз ачылды һәм бүген 20дән артык район инде күп еллык үләннәрне, көзгө культураларны тукландырырга тотындылар. Уҗымнарның торышын ничек бәялисез? Безнең узган ел көзгө чорда 560 мең гектар көзгө культуралар чәчелгән иде. Көзгө периодта безнең инде атна сайын без мониторингларның хәрәкәтләрен тикшереп торабыз. 3% тирәсенә безнең көзгө культуралар берникадәр тишелеп чыкмыйча шундай хәлдә калдылар. Культуралар көз көне ничек керде, язга шулай чыктылар. Менә бүгенге көндә безнең 550 мең гектар көзгө культураларыбыз яхшы хәлдә һәм менә бүгенге көндә вакытында аларны тукландырып, аларның потенциалын саклау, арттыру буенча бүген басуларда эш бара. Быел сабан культураларының кайсыларына өстенлек бирелә? Безнең инде структурада ниндидер без кискен үзгәрешләр ясамыйбыз. Безнең миллион гектардан берникадәр артыграк кына бертөкле кузаклы культуралар без чәчәбез. 350 мең тирәсе техник культуралар һәм 800 мең тирәсе азык культуралары безнең терлекләрне ашату өчен. Структурада безнең менә андый бер культурага яки икенче культурага әйткәнемчә алай күчү юк. Бертөкләргә килгәндә без инде 50% артыграк безнең мәйдан бертөкле культуралар белән чәчелә. Алар запасы белән салынды, чөнки бит әле без көзгө культураларның чыкчасын белмибез, шуңа күрә запасыбыз бар. Быел инде бузып чәчәсе дә булмагач, әле хуҗалыкларда башка төбәкләргә сату өчен дә бертөк запасыбыз җитәрлек бар. Минераль ашламалар ягулык җитәрлекме?
Минераль ашламалар бойынша президент өзінің yolламасында инде 70 килограмм деген 70 килограмм туплары һәр гектарға тупларға кирәк деген бурычны куйган иде. Менә безнең бу атнага 66 килограмм инде без җыйнадык. Атна сайын 2,5-3 килограмм өстәп барабыз. Алдагы беренче майларга безнең тулайым республика буенча 70 килограмм минераль ашлама булачак. Шул вакытта бар алдынгы районнар, менә безнең 4 район Зәй, Сарман һәм Тәтеш районнары 100 килограммнан үз ягында, шул вакытта әле артта калучылар да бар. Менә бүген без хуҗалыкларда үсемчелек тармагы буенча гына 3 статья буенча 2 миллиард 700 миллион акчаны хуҗалыкларга җиткердек һәм күп хуҗалыклар менә бу акчаны шулай ук минераль ашлама алуга җибәрәләр. Безнең елның инде ташланмалы ягулык, дизель ягулыгы хуҗалыкларга берилә. Безнең язгы кырышларына яки елга исәпләгәндә безгә 140 мең тонна тирәсе дизель ягулыгы кирәк. Һәм менә алдагы елда Татнефть компаниясе безгә ташланмалы дизель ягулыгы биргән елда. Әле менә алдагы 2 көндә генә Татнефть белән шундый килешү төзелде һәм хуҗалыклар инде бүген ташланмалы ягулыкны ала башладылар. Кыр эшләре йомгаклары буенча быел нинди бүләкләү каралган? Барыбызда без кеше һәм кешене берникадәр мораль яктан, мораль һәм материаль яктан кызыксындыру чаралары республика күләмендә районнарда һәрбер муниципаль районда ул эшләнгән. Без менә узган ел бик көчле районнарда ул юнәлеш кулланылды. Быел да районнарда андай кызыксындыру чаралары каралган. Шәчүнең изге Рамазан аена туры килүе дә үзенчәлекле бит әле. Безнең әле районнарда батур итеп эшләрне инде мөселманча башлап җибәргән районнар да бар. Игенчеләре безгә тырышып, кемнәр уразатта инде сабырлыклар биреп, көчләр биреп, матур итеп, менә бу эшләрне вакытында эшләп бетерәсе, чөнки берникадәр прогнозлар буенча менә бу көннәр эссе тора, алга таба яңгырлар буламы юкмы әйтү катлаулы, шуңа күрә безгә тизрәк, сыйфатлы итеп бөртекләрне җиргә салып, тизрәк тишелеш алырга кирәк. Илдус Харисович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Илдус Габдрахманов иде. Татарстан яңалыклары белән сезне Гөлназ Ибраһимова таныштырды. Тоткан уразалар кабул булсын, исән-имин булыгыз.